Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә тапшыруын башлыйбыз. Сезнең белән мин Резидә Сәләхова. Бүген студиябызда кунакта Татарстанның халык артисты, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының музей җитәкчесе, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Дамир Сиражиев исемендәге премия лауреаты, хөрмәтле кунагыбыз Луара Шакирҗан. Ассаламу алейкум, Луара апа. Ва алейкум ассалам, Резидә. Рәхмәт килгәнегез өчен. Сезнең санап бетерерлек түгел монда. Театр белгече дә сез, музей мөдире дә сез, сәнгать белгече дә, укытучы да, нәфис сүз остасы да, режиссер да, артист та. Әти-әнигез сезне табиб булуыгызны теләгән дип беләбез. Шулай бит? Ул нәкъ шулай табиб булырсың дигән сүз юк иде инде. Әнинең ул соңрак ничектер шулай кызым син табиб булсаң әйбәт булыр иде дигән кебек сүзләре булды. Чөнки мин ничектер бик уйлактан, кичкенәдән песинең бармагын ишлиме, нәрсәме, әнинеңме, билләре авыртамы, массажлар ясаган була. Мәктәп елларыннан ук шундый нәрсәгә минем ул бүгенгә кадәр ул бар, ул минем шундый бер шифа бирәсе килү бар миндә. Ләкин барыбер дә без сәнгать 5 яшьтән, мин 6 яшьтә мәктәпкә кердем. 5 яшьтән инде мин мәктәп балалары белән әти-әни укытучы иде, концертлар куярга, район үзәкләренә барып, шулай киреп китилгән сәнгатькә. Менә шушы юнәлешләрнең кайсысы иң якыны күңелегезгә? Беләсеңме, уйлап карасаң, менә ул мин июнь аенда туган, июнь аендагыларга мин кайчандыр әле укыганым бар иде, ниндидер сүз сәнгате буенча сәләт күбрәк бирелә дип. Шуңа күрә хәтта мин үзем хәтерлим, әле укый белмидем, кайдыр 5 яшьләр булгандыр. Әни, мин үзем дә хәтерлим, әнинең дә әйткәне бар. Менә мин шулай китапны ачам икән дә, укыйм икән, китапны ачам, битләрне ачам, кызым бер туктап тормыйча каян табып бетерәсең ул сүзләрне дип мин укый белмим бит инде. Әмма шулай имеш мин укый беләм. Менә шуны анда каядыр күрше апасы кергән вакытта да шулай итеп укып утырам имеш инде. Менә димәк, минем инде сүз байлыгы ул каяндыр табигатьтәнме, нәсел беләнме, әти-әнидәнме килгән. Һәм мин радио тыңлап үскән булам бит, без бик ярата идем радио тыңларга инде дә, аннан шулай чинаякларга куеп, тыңлагыз Казан сөйли дип, шул миңа бик ошый иде. Һәм Аллага шөкер, миңа бу юнәлештә күп эшләргә туры килде. Нәфис сүз, менә минем диктор булып та китәсем килгән иде. Марсель абый Сәлимҗанов качандыр, юк, театрдан китмә диде дә инде. Шулай итеп мин менә сүз белән, ул минем өчен бик җиңел бирелә торган әйтерсең, менә ул миңа эш кебек тә түгел. Күңелем бик ярата сүзне. Нәфис сүзнең тәмен белеп үстек. Менә шул. Театрга тугры булып калдыгыз инде сез шулай да. Шулай. Марсель абыйны китмә дигәч. Ничектер шулай калдым. Музейда эшләү ул серле эшме, Луара апа? Аның белмим, безнең әтидән дә, әнидән дә, мин кичкенәдән дә килгәндер, без ниндидер кәгазьләрне, истәлекле ядкарларны ташлау кебек нәрсәләр юк. Алар барысы да тәртипләп төзелгән. Минем хәтта кичкенә вакытта язган көндәлекләрем дә, ниндидер хатлар да, алар барысы да сакланып килгән. Миндә менә шулай әйбергә сак карау, ниндидер шундый хисе бар, әйме? Шуннан да килгәндер. Аннан соң инде ул театр бит. Кичкенәдән шул театр, радио спектакльләрен тыңлап үсеп, әле мин мәктәпнең урта мәктәпләрдә укыганда гына телевидение барлыкка килде. Без әле радио белән тәрбияләнгән. Бөтен дөньяны онытып, аны бөтен артистлар әйтә инде. Ул радио спектакльләрне тыңлап, бөтен артистларның тавышын танып, театр дип җенләнгән иде инде. Кичкенә вакыттан апам Лена Шагырҗан белән күрше балаларын җыеп театр куя идек әле, дип сценарийлар шунда язган була иде. Курчак театры пәрдә артыннан курчаклар белән менә ниндидер шундый әти-әнидән дә килгәндер. Алар укытучылар, алар ул заманда укытучылар бит, алар бөтен сәнгать, мәдәният эшләрен алып барганнар. Әтинең сөйләгәне бар иде, Нәкый Сәнбәт белән Әтнә мәктәбендә банкротны куйганнар алар. Нәкый Сәнбәт шундый уста актер иде, Сиражетдинны уйнады дип. Менә шулай алар да ярата иде театрны. Артистлар безнең өйгә керә иде. Театр авылга килгән артистлар без якын гына тора идек. Үзенчә безнең и зур да, бераз шундый культуралы.
Иң беренче телевизорлар, суыткычлар бездә иде, менә шундый матур, чиста, тәртипле и бик яратып каршылай идек. Бик күп артистлар, җырчылар шулай кичкенәдән тартылдык инде сәхнәгә. Һәм гел сәхнәдә узды бөтен мәктәп еллары. Биюдә, шигырь сөйләүдә, акробатик номерлар эшли идек инде бөтенләй сөяксез. Ниндидер лента белән биюләр, менә хәзерге мөмкинлекләр булса, хәзерге кебек балаларга әллә кемнәр булып беткән булыр иде. Сез болай да әллә кем булар апа, сезне белмәгән кеше юк. Сезне хәтта чит илдә дә беләләр бит. Сез чит ил татарларына телебезне өйрәтеп, алар белән режиссер буларак спектакль куйган кеше. Һәм нәкъ шул вакытта сез намазга да баскансыз дип беләбез. Әйе, Шушы вакыйга турында сөйләп китегез әле. Әйе, менә шундый бер минем биографиямда матур бер сәхифә булып калды. Ул 90-нчы еллар башы капиталистик чит илгә барулар, ул бөтенләй әле айга менүсеман чакта. Минем Казанда бер композиторлар берлегендә татарча концерт алып барганны хәтерлим. Анда килгән булган иде Финляндиядән татарлар. Алар минем янга килеп, менә шулай сез театрда эшлисез икән, һәм сез бер дә рус сүзләре кыстырмыйча сөйлисез татарча. Әйе. Сез безгә дә килеп шулай лекциялар укымассызмы икән дип, театр яшьләргә өйрәтмәссезме дип, мин анда бик зур кыенлыклар белән ул вакытта теге Совет иле путчылар булган чор булды ул, озак минем документларны эшләделәр, әмма ләкин барып җитеп, алар белән театр спектакльләр куеп, лекциялар укып, аларның тормышы белән танышып, мөмкин кадәр бар булганымны аларга бирергә тырышып, һәм шул вакытта, иң беренче барган вакытта без инде күрсәттек беренче театрны да, 4 айга якыннан да булдым, аннан соң Асыл ярны куйдык, һәм шул вакытта башланды Рамазан айы. Алар мине тагын бер атнага озайтып визаны калдырдылар. Мин алар белән таравих намазларына барып тыңлап йөрдем, тыңладым. Беренче тапкыр ураза алар белән тоттым. Аңа кадәр атеизм чорында үскән балалар бит инде. Шуннан соң хәтерлим, әле дугаларын белмим, әмма миңа андагы имам әйтте, син ди барыбер ди менә күңелең белән, ихлас белән шушы хәрәкәтләр белән катнаш, ул хәтта синең ихласлыгың күбрәк тә барып җитәр әле дип өйрәнгәнче дип исемә килеп төшә шул мизгелләр, менә беренче тапкыр сәҗдәгә китүләр, алар белән минем бөтен яшь тыгылды. Менә ниндидер бер шундый сафланума, ниндидер бер илаһилык. Аннан инде ул күпләрнең гадәти эшкә әйләнеп китә бит инде, намаз укыган сайын җыламыйсың, әмма шул беренче вакытларда шулай алар белән өйрәнеп кайткач, аны һаман да сорашып, камилләштем инде. Һәм менә инде ширек гасырлар инде, Аллага шөкер, мин әйтә алмыйм, Ходай үзе Аллаһ Тәгаләм кичерсен, теге нәкъ вакытында бөтен бишесендә укып, бик Коръән кушу буенча гына эшли алам, яшим дип әйтә алмыйм мин, әмма мин көн сайыннан әлбәттә казага калбыса да укыйм. Менә ул мине бик саклый, бик ярдәм итә дип аңладым. Ходай кабул итсен. Шулай булсын, кичерсен гөнаһларын. Әйе, үзегез әйттегез, Совет чорында атеистик заманда үскән балаларбыз дип. Ләкин сез инде аңлы рәвештә дингә кирип киткәч, әти-әниегезнең шул Совет чорында да гомер буе динле булып яшәвенә төшенгәнсез. Әйе, ул бик көчле атеизм вакытында үсте. Күллекеме дигән авыл, Әтнә районы, ул зур алдынгы авыл, анда дин күренмәйде. Һәм гомумән минем әниемнең бик укымышлы, ижбурбыйларда укыган абысын халык дошманы итеп кулга да алганнар, әйме. Ул чорлар әни күз алдыма китерсәм, алар куркуда яшәгән инде, каядыр, әйме. Каяйнан да дин. Ул мөмкин түгел иде. Әнвәр Хәйринең сөйләгәнендә белән бисмиллаһи дип бер әйткән ишеткәч, аны мәктәп директоры хәтта кыйнаган. Шуңа күрә ул нәрсәләр, әмма ләкин алар бит инде теге Октябрь революциясына кадәр мәдрәсәләрдә укыганнар, аларга кергән булгандыр. Соңыннан белдем, әти шундый матур итеп азан әйтә белә иде, моңлы иде тавышы, ул аны үзебезнең авылның мәчете ачылгач та кайтып әйтте. Аннан соң әни дә барлык дуаларны, аятел кирсиләрне, ул хәтта беләсезме миңа нәрсә дип әйткән әни. Мин аны бары тик бер генә дин кешесеннән ишеттем.
соңгы җөмләдәге я удуху хифзухума дигәнне 3 тапкыр әйтергә куша иде бабай дип менә никтер шулай шайтаннарданмы. Кыскасы менә шулай, алар сиздермәгәннәр, ләкин алар эштән мөгаен. Безгә дә алай өйрәтмәделәр, алар без үскән вакытта инде ул ялкын пионер журналларында гел атеистик хикәяләр, тапшырулар, нәрсәләр. Ләкин аңа карамастан мин әби бабай белән үсмәдем, әлбәттә, миңа өйдә андый бер нәрсә дә кермәде. Ләкин әни безнең әйткәннәре, кызым мунчадан чыккач, чишмәләрдән су алганда теләкләр теләгез Аллаһтан дибәйме? Менә шул сүз артык та түгел, ким дә түгел, һәм мин аны гел менә гомер буена шулай да күңелгә сеңдергәннәр. Сеңгән. Ана миңа апам, ул миннән алданрак укып бетереп, педагогия институтына укырга кереп китте, һәм ул бер әбидә фатирда торды бер ел. Менә мин беренче дагаларны Лина ападан өйрәндем. Аңа әби өйрәткән. Һәм Лина ападан беренче тапкыр мин ишеттем. Коръән ул шигъри формада икән дигән сүзне. Менә ул шул беренче курста аларга гарәп телдә кергәндер инде, шул әбидән дә шулай итеп менә аннан миңа гел әкрен генә сөйләсәң алар үзе бер тапшыруга керерлек Аллаһ Тәгаләдән ала белсәң билгеләр бик күп бит ул. Билгеләр килә башлады. Мин гастрольләрдә йөргәндә әйтеп киттем инде аны. Бер авылда без эләктек, шундый бер Коръән ашына. Бу инде укып бетереп, кайткач театрда эшләгәндә. Күчмә театрында эшләгән. Сезнең Тинчурин театры ул вакытта шулай аталды. Һәм андый нәрсәләрне, мәгънәләрне белә идек инде, садака бирү, хәер бирү кебек нәрсәләрне алар кичкенәдән ничектер кергән, юлларга чыкканда. Һәм мин дә инде шулай эләштем. Беләсезме, менә шул көнне, шул төнне миңа бер төш керде. Безнең авылда мин кичкенә вакытта күреп калган идем. Яшел чапаныннан, ак чалмасыннан Васил бабай муллабыз бар иде безнең әйме. Ул ара-тирә шулай урамнардан узгалы инде. Бик мәһабәт кеше иде. Менә минем төшемә инде ничә еллар узган, мәктәпләр бетерелгән, ул инде күптән вафат. Шул килеп керде дә, кулымны кысып, рәхмәт кызым диде, беләсеңме? Ак чалмасыннан, яшел чапаныннан минем хәер бирү, минем садака бирүгә, мин андый нәрсәләргә бик игътибарлы. Менә шулай итеп, билге итеп кабул иттегез. Мин бу нәрсәләрнең бик зур хикмәт икән Аллаһ Тәгаләнең шулай миңа гел төшләр аркылы килеп керде. Сүзебез уңаеннан булса әле мин аларны сөйләрмен, алар гыйбрәт бирә торган төшләр. Ул бит төшләр инде алар Коръәндә дә бар, алар безнең Йосыф Зөләйхалар кыйссасында да бар бит, төштә бер хикмәт бар инде анда. Шулай. Азан тавышын ишетү сездә нинди тойгы уята? Намазга басарга, намаз вакыты җиткәндә һәм әлбәттә моңлы, күңелгә тәэсир итә торган гаҗәеп тавыш. Театр ул Монда инде бик күп сөйләргә булыр иде, Габдулла Тукайдан да өстенрәк әйтеп булмас. Ул күңелдә дәртне уята. Анда әйтергә кирәктер барыбер дә Белинскийның театр турындагы фикере менә. Театр ул гыйбадәтханә кебек. Мин аны татарчага тәрҗемә итеп сөйләгәнем дә булды. Аңа килеп керүгә син җирдән бераз күтәреләсең. Һәм дөньяның вак-төякләреннән арынасың. Хәтта авыруларың онытыла, син бөтенләй башка дөньяга килеп керәсең. Менә шундый бер үзенә күрә шифа, дава, тылсым театр. Ул икенче дөнья ул. Сынауларны ничек кичәргә кирәк? Бу инде һәркемгә мәгълүм сүз, сабырлык белән кичерергә кирәк. Шулай түзәргә кирәк дип, акрын гына, бәргәләнмичә. Ул турыда минем үземнең дә бик матур шигырем бар иде. Кыскасы, бу шулай тиеш, һәм хәтта ни өчен дип сорарга кирәкми. Беләсезме? Нәрсә өчен? Русчасының зачем түгел, почему түгел, а для чего? Бу миңа нәрсә өчен сабак булырга тиеш. Ниндидер үткән вакытлар өчен түгел, менә бу миңа киләчәктә шушындый булмаскамы яки шулай булыргамы дип менә шулай. Гыйбрәт алыр өчен. Гыйбрәт алар өчен, түзәр өчен. Ул инде табигый нәрсә, сынаусыз булмый тормыш.
Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә тапшыруын дәвам итәбез. Бүген бездә кунакта Татарстанның халык артисты Луара Шакирҗан. Луара апа, күллек кибе дип әйтеп киттегез, әйдәгез авылыгыз турында сөйләшик. Сезнең гаилә шушы авылга күчеп килгән дип беләбез. Сезгә гаилә нәсел тарихын өйрәнергә туры килдеме? Ул минем хамамда бик зур хыялым, ничәнчедер 7нче буынга кадәр барып җитү, ләкин әллә вакытым тими, әллә ул хәзер кемдер әйтте, аңа хәзер машина без кирәк, аны шәҗәрәңне белү өчен дип. Минем әтиәне алар Чаллы ягыннан, Мусабай белән Бырдыбаш дигән авылдан, күрше авыллардан. Каядыр яшүсмер вакытында алар укыта башлаганнар, аннан соң аларны рабфак дигән сезнең буын беләме, юкмы, ул укып кына беләбез инде рабочий факультет, рабфак. Аларны җибәргәннәр Казанга педагогия институтына, рабфакка. Алар шунда укып, аннан соң аларны җибәрәләр Әтнә ягына, аннан тагын җибәрәләр Актаныш ягына, Калинин районы булган ул чакта, шул вакытта ул сугыш аллары. Әти сугышка шуннан киткән. Бер абыем Әтнәдә, икенче абыем шушы Иркәнәш авылында, аннан соң Шагыйрә апам шул районның Пуч авылында туган. Аннан соң әти сугыштан әйләнеп кайткан. Тагын 45 елдан соң 2 ел алар анда булганнар да, алар Әтнәгә тагын укытучыларны ничектер шулай йөрткәннәр. Бик күпләрнең язмышында шуны күрәсең. Әтнәдән аннан соң Күллекимегә, 48 ел була. Әнинең әйткәне бар иде, менә шул Күллекимегә Сибгат Хакимның шигырьләрендә дә бар, үрләреңне менгәч дип, туган ягым дип. Менә шул үрләрне менгәндә иң беренче булып Күллекиминең урман шикелле зур зираты күренә. Әнинең әйткәне, шул зиярат шундый күңелемә ошады күрү белән, шушында калсак икән, шушында яшәсәк икән дигән кебек уйда булган. Һәм менә аларның мәңгелек йортлары шушы Күллекиме зиратында, инде әтием дә, әнием дә, ике абыем, апам да. Шулай итеп Күллекимедә, аннан соң әле безнең әтине мәктәп директоры итеп, шунда якында гына бер авылга Түбәнкиеккә җибәргәннәр иде. Миңа 5 яшьләр, шул 10нчы яшьләргә кадәр менә бер 5 ел, 4-5 ел. Апамның да хәтерендә шулай калган, ул минем дә. Ул Болын янында иде, авылдан читтәрәк мәктәп. Без шул мәктәп ишеге алдында яшәдек. Анда тагын колхоз рәисенең гаиләсе, балалар бергәләп. Ниндидер әкият дөньясы иде ул. Минем теге тормыш белән танышу, матур күбәләкләрне беренче күрү, чәчәкләрне, болыннарны, суны һәр хәлдә ул безнең бик матурлык чыганагы, әкияти бер дөнья булып. Болында инде без шундый кызык моментлар бар, хәтта истә. Хыялыйлар булганбыз инде. Лена апа бит инде ул табигатьтән талант белән шәхес туган шәхес. Менә җиллерәк көндә әтинең бар иде зур кара зонтигы, шәмсия дип әйтик маны. Фин татарлар әйтмешләй. Менә шуны күтәреп без җилле көндә болынга чыгабыз да, әйме. Менә бер-ике адым ышып та киткән чаклар була. Кечкенә генә, җиңел генә бит инде без. Ул инде шундый бер куанычлы хәл. Аннан соң хәтерлим, шул болында кояш, менә җәйге кояш, ак болытлар була бит, әйме. Кояш болыт арасына кирип югалып тора бер. Без күләгәдә калабыз болында, әтегендә кояш. Без чабабыз кояшка. Анда барып җиткәндә генә ул тагын икенче якка китә. Аннан чабабыз. Аннан тагын бөтен дөнья кояшка күмелә. Менә шулар минем истә калган. Булар бик матур истәлекләр. Безнең үзебезнең дә ниндидер бер табигать ягыннан, табигатыбыз үзенчәлекле, хисле булганбыз инде бик. Шундый матур дөньяда. Күллекиме инде ул бик алдынгы авыл иде. Хәзер инде алар кичерәеп баралар. 100 елдан артык мәктәбе булган, орта мәктәптә инде хәзер бетте, ул 9 еллыкка гына калды. Анда менә 6-7 кибет кенә бар иде. Зур базары бар иде. Тимер кибете диләр, ипи кибете, кием кибете, китап кибете, тагын нәрсә кибетләре, ипи пешерә торган пекарнялар, май заводы, ветеринария больницасы, мондый больницасы бар иде аның. Аның үзенә күрә шәйханәсе бар иде, базар һәм авылның
бер башыннан икенче башына кадәр кырыйда тротуар кебек итеп калын теге такталардан ясалган иде шундай бер юл. Менә шундай бер бик затлы зур авыл иде. Детдом бар иде, балалар йорты зур. Укытучылар бик шундай истә калган, барсы да бик матурлар, укымышлылар, белемлеләр. Шулай итеп ул күлекиме безне дөньяга чыгарды. Без сәнгать белән, китап белән, сәхнә белән яшәдек. Әлбәттә, ул әтиәнидән дә килә. Менә мин нинди генә мәкаль ишетсәм дә гомерем буе, уйлыйм, мин беренче тапкыр ул мәкальләрне әнием авызыннан ишеткән. Каян бөтен мизгеленә туры китереп шул мәкаль белән сөйләшкән ул. Хәзер бит оныттык мәкальне. Мәкальне дә оныттык, яшьләребез хәзер матур иттереп җөмлә төзеп сөйләүләрне онытылды. Менә моны ничектер безгә барыбызга да кире кайтарырга кирәк. Менә син бик матур сөйлисең, син безнең яшь буын. Син дә очрашулар вакытында игътибар ит мәктәпләрдә. Менә шундыйрак күлекиме шундай авыл инде ул. Якты бер хәтирә булса. Сибгат Хәкимнең авылы ул, туган авылы. Һәм анда безнең мәктәптә аның музее бар. Үзе сән чакта ук Лена апаның шулай ук әйберләрен пишмак ясап куйган иде. Луиза апа дигән музей мөдире, мине дә укыткан апа. 6нчы класста беренче тапкыр сәхнәгә чыктык. Театр куйды ул безнең белән. Театр куйды, сөйләшәйдек бит инде. Беренче театрда мин биби идем ул вакытта. Күрше-тирә авылларга да йөрдек әле. Аннан соң театр училищесына килгәч, мин шул ук беренче театр безнең диплом спектакле булды, анда Гафифә булдым. Һәм инде менә Финляндиягә баргач, алар аны кайчандыр 30нчы елларда куйган булганнар, латин шрифты белән без тиз генә ул пьесаны табып та алдык та, шуны куйдык. Мин ул комедияны яттан белеп, ул гомер буе минем беренче театр менә шул. Озата киләйме? Тагын менә музейның серлелеге турында берничә сүз истим дигән идегез, әйдәгез әле шул турыда. Музейның серле дөньясының бар, әлбәттә. Анда Фатима Илискаяга сугыш өченнән улымнан килгән өчпочмаклы хатны күрү үзе генә дә ул. Әнием, сиңа акча җибәрдем, офицер була ул. Мине син бит артистка, үзеңә тун алып ки. Мин октябрь бәйрәменә кайтырмын, менә әле Киевны азат итәргә барабыз берничә көннән дип хәбәр килгән хат ул. Аннан соң менә нәкъ шул бәрелештә һәлак була. Мин беләсезме нәрсәне, миңа бик кызык тоела ул, үзенә күрә бер гыйбрәт. Бер заманны мин уянып китәмме, төштәме бу, индәме бу, аңламыйм. Кыскасы, миңа әлбәттә төшләрнең кызыклары бик керә инде. Шул вакытта миңа ниндидер бер тавыш әйтте: "Син менә монда, бу бүлмәңдә Коръән укыт" ди. Һәм Әнвәр Хәйридән ди. Менә ул ниндидер буталчык, мин аны уяндыммы, аннан әйтәм, без өндә миңа әйттеләрме соң мондый сүзне. Аннан Әнвәргә шалтыраттым. Без алар белән бер ел бергә укыган идек театр училищесында, дуслар булдык гомер буе. Әнвәр миңа шундый сүз килеп эләкте, төшемдәме ул. Ул миңа әйтә: "Ярый, ул бит инде безнең дин әһеле, дин галиме дә иде. Мин килермен, укырмын" диде. Беләсеңме, сиңа Кариев тавышы булгандыр ул ди. Ул бит минем күрше авылдан Кариев ди. Минем укуны теләгәндер ди. Менә шулай итеп, мин дә уйладым инде. Анда бит күпме фотолар, күпме әйберләр, совет чорында бернинди догасыз, нисез озатылган шәхесләр, кешеләр. Менә шул бүлмәдә Коръән кирәк булган. Алар дога өмет итеп ятканнар. Менә шуны миңа әйттеләр. Хәтта минем бер төшем булган иде әле, ул вакытта тулай торакта тора идем, театрда эшләгән чак. Кечкенә бүлмә. Шулай ук ниндидер бер тавыш әйтә төштә: "Синең бу бүлмәңдә гөлләр үсми, Коръән укытырга кирәк" ди. Әнием Казанга килгән вакыт иде, бер кыда күршедә кыдачабыз бар иде. Шул 3-4 кеше генә әбиләрне алып кереп укыттым. Менә әйтеп керәләр бит. Әйтеп керәләр. Аннан соң шушы урында әйтеп китим әле тагын, әйме, гыйбрәт ул. Гыйбрәт ул. Бер 4-5 ел элек Рамазан, Корбан бәйрәме алдыннанмы, Рамазан бәйрәме алдыннанмы, иртәгә гает була дигән көнне миңа шулай ук төш күрде. Без бит зарланырга яратабыз инде, барыбыз да.
яхшысын да, начарын да ничектер шулай үзара сөйләшәбез. Менә шулардан керде микән ул. Мин аны язып та куйдым. Мин уянып киткәндә минем телемдә минем сүзләр белән түгел, ул ниндидер бик дини матур сүзләр белән бер фикерләр, бер аят шикелле ул. Мин хәтта уйлап куйдым, мондый берәр язылган бар микән әллә дип. Хикмәте, фикере, алар минем азрактан онытылды ул сүзләр, нәкъ шул сүзләре. Әмма мәгънәсе, фикере аның гаҗәеп. Бик гади генә әйтеп әйткәндә, миңа шулай ук кемдер әйтә тавыш. Менә син ди зарланды. Әгәр синең зарларың Мөхәммәд пәйгамбәрнекеннән көчлерәк булса ди. Мөхәммәд пәйгамбәребез ниләр кичергән, менә хәтта ничектер язуларны белмәгән шикелле күмерләр белән, әллә нәрсәләр белән бик күп газап күргән, менә шундый фикер инде. Бик күп газап күргән пәйгамбәр шуныкыннан көчлерәк булса зарлан. Менә мин аны бер нәрсәдән зарланыбрак итә башласам, шундук бу төшне искә төшерә. Шулай да Лора апа, бу тема сезгә авыр булса да, сынаулар сезнең өлешкә әстимәгән. Сез инде әтие нигезендә бер туган апагызны да тәрбияләп, карап, соңгы юлга узаткан кеше. Шушы сынауларны үтәргә, сынмаска, сыгылмаска сезгә нәрсә ярдәм итте? Аллага шөкер, мин аны шатланып хәзер уйлыйм, ул үзенә күрә бер бәхет. Әти-әнием гомер буе укыткан булганнардыр, инде сокыр лампаларда дәфтәрләр тикшереп беткәндер инде бу күзләрен ди торганы, әни. Аларның икесендә дә глаукома, алар икесе дә күрми башладылар. Мин аларны шул алып килдем үземнең бер бүлмәле хрущевкама. Без шулай әтине 12 ел, әни алданрак китте. Алар белән бергәләп яшәп алдык. Күп нәрсәләрне сөйләшергә булды, әмма ләкин бик күп калган, әле сораша алмый калган нәрсәләр. Шуңа күрә әйтәсем килә, ниндидер олылары булган, әнкәйләре, әбиләре олы булганнардан нәрсәдер сорашып өлгерергә, сорашып калырга тырышыгыз. Нәрсәләрнедер, менә мин үкенеп искә алам. Шул аларны шулай итеп, Аллага шөкер, карап үзенә күрә озаттым. Әтинең сүзләре, әлдә син бар әле бу дөньяда, әлдә син бар әле Лора дип җырлый. Ул кызым, рәхмәт, соңгы көннәремдә бик рәхәттә мин дип әйтте ул бер. Апаны мин тиешенчә бөтен мөмкинлекләрне кулланып бетерә алмадым дип бик үкенәм. Мин аның алай тиз китәрен бер дә уйламадым, башыма килмәде. Миннән дә калса, әти безнең 90-нчы яшьтә китте. Апа бик озак яшәр сыман иде. Без гомумән гомер буе бер нәрсә белән дә авырмадык. Әти белән әни дә бик үзенә күрә бик таза булганнар. Бары тик менә шушы күз белән. Шуңа күрә нәрсә ярдәм итте? Вакыт җитмичә нәрсәдер артыннан тегене эшләргә, моны эшләргә тезелгән бит алар. Эшем дә бара, шуңа күрә анда Аллаһ Тәгалә дә көч биргәндер. Мин шул әтиемнең сүзе, кызым, син башкарган эш әйбәт була ул дигән бер сүзе бар иде. Каян беләсең, әти, дим, ниндидер кичәләр алып барып, кайтам да әти әйбәт булды, киткәндә әти миңа теләкләр теләп утырды, шулай китә. Әйбәт булдымы, кызым, син эшләгән эш әйбәт була ул дигән булган иде. Тырышудыр ул. Мин бик җаваплылыкны сизәм. Мин нәрсәгә тотынсам да, аны камил итеп эшләргә тырышам. Йокы демим, вакыт демим, менә шул сынауларны да ярдәм итәдер инде. Бөгелеп төшәргә артымнан килеп ярдәм итүче юк. Минем ярдәмчем бер Аллаһ кына, Аллаһка шөкер. Аллаһ ярдәменнән ташламасын алдагы көннәрегездә. Ул инде беләсеңме, ул таби шундый ниләр бар. Мин ялгыз, мин тол хатын дияргә була, мин никахлы. Аллаһка шөкер, минем никахым бар. Шул атеизм чорында мин комсомол секретаре булып эшләгән вакытта театрда безнең актрисаның улы белән ул гастрольләргә чыкты. Бергәләп менә шундый бер Ромео и Джульетта безнең дебютальләр артистлар. Шул вакытта ул игә мулла чакыру үзләренә, ул вакытта андый ачыктан-ачык эшләүләр ярамый иде. Мәчеткә кемнәр кергәндә карап торалар икән дип сөйлиләр иде, коммунистлар кермәсен мәчеткә. Шул ул никах укытты безгә, шуңа күрә мин ул минем беренче ир кешем. Замана бөтенләй үзгәрде. Миңа ул вакытта
нәкъ 25 булып 26 тулып килгән чакта менә шулай итеп мин зөфәт кишендә, аннан соң инде никахлы, хәзер инде мин тол хатын күптәннән. Бу безнең нәрсә турында сүз бара иде әле. Балалар булмады. Шуңа күрә баласыз кайбер кешеләрне мин беләм, аларга шуның урыннандыр инде әти-әнисенме, туганынмы карау барыбер килеп чыга. Барыбер да ничектер дөнья, язмыш үзенә күрә тиешлесен бирә. Компенсацияле дейикме? Сынавын биреп тора. Шулай, ләкин әти-әнине соңгы юлга карап озату бу бит инде бик зур савап һәм безнең бурычыбыз. Әлбәттә. Шуңа күрә алар инде сездән һичшиксез риза булып, тыныч күңел белән ята торганнардыр. Сез шигырьләрне Луар апа башкалардан аермалы буларак ничектер менә үзегезгә генә хас аһәң белән, сөю белән башкарасыз. Бу бәлки апагызның йогынтысыдыр. Апагыз бит инде әйтеп үткәнебезчә яраткан шагыйрәбез Лена Шагыйрҗан. Лена апаның йогынтысы булды микән монда? Лена апаның йогынтысы күп булгандыр. Ул безнең тумыштан бик күп нәрсәләрне башлап йөрү, зәвыктан, ниндидер әдәбиятка омтылышларда, тапкыр хәтерлим менә мәктәп елларында Рыкия Ибраһимова дигән бик танылган баянчы бар иде. Ул театрда да эшләгән, алар онтылган инде хәзер беркем аларны белми. Шуның бер әйткәнен беләм. Миңа инде баян уйнасалар, баян тавышы гына әйме. Лена апа бит ул бик музыкаль иде, ансамбльдә җырлады да бит, ул эшләде, җырлаучы да, миңа андый җыр сәләте бирелмәгән. Шул Рыкия Ибраһимованың баяндагы борылышларны уйнавын әллә кемнекеннән аерып була дигәч, мин менә шулай колак сала башладым. Менә бу шул бер үрнәк кенә инде. Һәр нәрсәдә шулай ул бик кемнең кем икәнен дә, кемнең бийеклеген, нинди авторлар, нәрсәләр, аннан мин күп үрнәкләр алдым. Әмма шигырь уку буенча ул нәкъ аннан алдым дип кенә әйтә алмыйм. Без шул радиодан да тыңлап, аннан соң мәктәп елларында инде гел алып баручылар шигырьләр уку белән үселде. Менә шул баягы сүз, каядыр безнең тумыштан бирелгән бер сәләт, ул бик яратып укыйм һәм бик шигъри, күңелле иде. Әтиебез дә үзе дә шигырьләр яза иде. Әни дә бик матур. Лена апа үзенең шигырьләрен бик матур укый иде, бик искиткеч матур тавышы, аһәңе бар иде аның. Әти үлгән, вафат булган кичтә ул шулай китаптан Коръән укып утырды аның кырыенда. Мин игътибар иттем, ишеткәнем юк иде бит әле. Язып та калып булмады аларны. Хәтта аның җырлаган тавышының тасмасы да юк. Шундый матур тавыш белән мәкам диләр бит әйме. Коръән укыды ул. Мин шаккатып тыңлап тордым шул вакытта. Шуңа күрә каннан кергәндер инде, аннан да кергәндер, әлбәттә, юк дип әйтә алмыйм. Рәхмәт Луар апа, берничә мизгелдән дәвам итәрбез. Ләүхел Мәхфүзнең ни икәнен без алдагы сәхифәдән белербез. Ләүхел Мәхфүз гәрәпчәдән тәрҗемәсе саклана торган такта. Аллаһы Тәгалә Ләүхел Мәхфүзгә бар булган һәм булачак һәр нәрсәне язган. Һәм Аллаһтан башка беркем дә бу мәгълүматны үзгәртә алмый. Ләүхел Мәхфүз Коръәндә Буруш сүрәсендә искә алына. Аллаһтан иңдерелгән китап олы дәрәҗәле вә хөрмәтле Коръәндер. Ул Ләүхул Мәхфүздә язылгандыр. Коръәннең башка аятларында Ләүхул Мәхфүзнең сыйфатлары ачыла бара. Ләүхул Мәхфүздә язылмаган бер вакыйга да юк. Ләүхул Мәхфүздә киләчәктә буласы вакыйгалар турында белем саклана. Анда кешеләр күрәчәк һәм җирдә буласы бар афәтләр язылган. Бу тактада барысы да исәпкә алынган. Күктә һәм җирдә яшерелгән бар нәрсә дә Ләүхил Мәхфүздә язылган. Ләүхил Мәхфүзгә пак булып яратылган фәрештәләрдән кала беркем дә кагылмый.
Хөрмәтле тамашачылар, Хызыр ТВ телеканалында хәерле сәгатьтә тапшыруы бара. Бүген бездә кунакта Луара Шакирҗан. Луара апа, менә сез чит илдә яшәүче татарлар белән бик якыннан аралашкан кеше буларак әйтегез әле. Алар белән аралашканда иң гаҗәпләндергәне нәрсә булды? Һәм менә бүгенгесе көндә безнең көнкүрешкә нәрсәне алып кайтырга мөмкин булыр иде алардан? Культура дип бер сүз белән әйтергә мөмкин. Хәзер инде барыбыз да чит илләрдә булганы бар. Хәзер инде гаҗәпләнмибез, безнең үзебездә дә шөкер, матурлык та бар, гүзәллек тә бар, әйберләр дә мул. Ул 90-нчы еллар башында безнең әле кибетләрдә талон системасы, этеш-тертеш чиратлар. Шул вакытта мин анда барып эләккәч, минем гаҗәпләндергән әйберләр, аяктан егарлык дигәндәй әйберләр бик күп булды инде алар. Хәтта иң беренче көннәрдә мин хәтерлим, ул инде безнең өчен бүген бөтенләй кызык та түгел, гаҗәп тә түгел. Мин урам аркылы чыкмакчы була машиналар, һәм мин үзебездәге шикелле машинаның узып киткәнен көтеп торам. Ул да туктады тора, мин дә торам тора. Шуннан гына минем башыма барып җитте. Ул ахрысы мине чыгарырга уйлый. Менә минем шул вакытта яшь килде тагын. Мине кешегә саныйлар. Монда нинди игътибар. Ул менә шул теге җәяүлеләр чыга торган урында. Бездә бит андай хәл юк иде ул. Әле хәзер инде Аллага шөкер бар. Штраф суга башлагач кына керде бит әле. Шушындый нәрсәләр, вакытияктән башлап гаҗәпләндергән нәрсәләр, аннан соң вакытның кадерен белү. Вакытның кадерен белү, ул анда мин шактый аңа өйрәнеп кайттым. 1 минутны репетицияларыбыз ничәдә әйтелсә шунда башлана. Сүзләрне тиз-тиз генә барсын да әйтү. Бездә бит инде анны да мин анда өйрәндем. Телефоннан сөйләшә башлаган вакытлар элегрәк әле. Бу мин кем? Танымыйсыңмы ни? Фәлән. Кара әле, оныткан. Шундый кирәкмәгән сүзләргә каяндыр анда әле мин хәзердә әйтәм, кая бер кешеләр миңа телефоннан нәрсәдер эш буенча сорыйлар да. Шулай кылдым әйтәм, башта исәнләшкәннән соң мин шушындый кеше, мин шуннан менә шушындый иде, йомышым дип әйтергә өйрәнегез дип әйтә мине. Ул яшьтәгеләр дә белми кайвакыт. Шуңа күрә менә һәр нәрсәне түгел вакытында эшләү, ул тәртип, культура, аларны безгә әле өстәргә мөмкин булыр иде бүгендә. Иле бездә ул яктан шул. Аннан соң Финляндия татарларында шул гәрчә бу турыда инде сөйләштек тә. Телне белү ул вакытта мине бик гаҗәпләндерде. Алар барсы да татарча беләләр, ә бездә Казанда яшәгәннәр дә белми дип. Хәзер инде менә 25 ел ул турыда сөйлибез. Әмма ләкин беләсезме, ул вакыттагыдан бүгенгә карасак, менә бу икенче тема, барыбер дә безнең телгә мөнәсәбәт әле шактый үсте инде. Үсте, Аллага шөкер, әйе. Ул менә 90-нчы еллар яки минем студент елларда без бит татарча урамда сөйләшергә уяла идек. Безнең авызны ябалар иде. Хәзер шул якка таба бармыймысың кирдән? Әле бармый. Әле бик күп балаларыбыз, яшьләребез татарча әлбәттә батып җимереп сөйләшүчеләр бар. Журналистларның сөйләшүләреннән дә мин бик ризамын дип әйтеп бетерә алмыйм. Ул русча уйлаудан килә, ул русча логик басымнарны дөрес куймаудан килә. Чит телдәге шикелле аңламыйсың. Андый нәрсәләр минем эчемне бик пошыра. Хәтта инде шул мәхәббәт дигән сүзне дә әйтә белмиләр җырчылар да. Мәхәббәт, әллә нәрсәләр. Бездә күбесенчә татарда бит ничек язылса, 2 тартык язылса да, икесе дә әйтелә аның. Менә шундый нәрсәләргә эч поша. Менә бу темага күп сөйләшергә була. Кыскасы, чит илдә менә минемчә чисталыкка мөнәсәбәт бездә җитеп бетми һаман да. Ул якларда мин бик шаккаткан идем беренче тапкыр барганда. Асфальтка утырып чәй эчәрлек, анда бер чүп төшми, анда этләр, псиләр тегендә монда йөрми, алар барсы да караулы тәртип, культура, югары культура. Финляндиядә менә мәсәлән күп илләрдә булды мин. Төрлесе бар. Италиянең, Римның метроларында ул чиста дип әйтмәс идем. Нью-Йоркта шулай ул метролар, анда теге кеше 5 кенә минут тора, анда моторлар кирәкми дигән шикелле. Безнең бит Мәскәү метролар үзе бер шәһәр төзелек чыгымнар таләп иткән заманында. Шуңа күрә Финляндиядә ул яктан бик чиста, анда табигать та саф, суын да краннан эчәргә була. Бит тиреләре дә башкача булып китә анда. Финляндиягә гашыйк бугайлар. Юк, беләсезме, Финляндиянең да яшәмәс идем. Ни өчен? Мин Питерда яшәдем, мин Питерны яратам, матур архитектуралары ошаган, аларның ул бит Россиянең бер шәһәре булган инде. Ләкин анда ничектер мин бер караганда шаулабрак торган
Бер, аннан соң, әлбәттә, татар. Мин менә беренче барганда бик сагынып кайттым инде. Әлеге дә баягы татарның радиоларын, Казан сөйли дигән сүзләрне, театрны, татар дөньясы бик кирәк. Бәлки анда яшьлек китеп барыргадыр ияләнү өчен мин мәсәлән чит илдә яши алмас идем инде хәзер. Андай мөмкинлекләр булды, анда миңа кияүләр табып куйганнар иде дә бит. Ләкин әти-әниемне калдырып та китә алмадым. Рәхмәт. Холкы һәм кыяфәте белән гүзәл булган, уңышка ирешкән кеше башкаларга карата таләпчәнрәк буламы? Сез ничек уйлыйсыз? Кеше бит, Иң беренче чиратта үзенә таләпчәнрәк булырга тиеш бу кешеләргә караганда. Әлбәттә үзенә инде, үзеңне белергә кирәк бит башта. Үзеңнең тормышыңны, үзеңнең принципларыңны, тәртибеңне, әхлагыңны карарга кирәк. Һәм мин әйтәсем килә ул сүздән зур дип әйтмим, менә ниндидер бер һәркем камиллеккә ирешергә тырышырга тиеш. Һәм менә шушы процесс кайдыр үзеңне әзрәк төзәтү, тирә-яктан үрнәк алу яхшыдан ул булырга тиеш кешедә. Һәр нәрсәдән күз күрергә тиеш. Йөрәк аны, күңел аны сизәргә тиеш. Кара, менә булай ярамый икән, булай кирәк икән. Кара, ничек менә монда матур, менә шулай кирәк икән. Инде һәр нәрсәдән киптергеч шикелле яхшыны ала белергә кирәк кичкенәдән. Ул мин белмим, ул сәләтме, ул аңа өйрәнергә була. Мин үзем шундый. Һәм минемчә, теге гүзәл булганга карап, бик уңышлы булганга карап, сез дә шундый булыгыз дип әйтү, ул аннан тормый, кешенең холкыннан тора ул. Кайбер кеше үзе бик әйбәт булып та кемгәдер битараф булырга мөмкин, ярар, ничек эшләсә дә дип. Шуңа күрә таләпчәнлек ул яхшы нәрсә миңа, менә миңа хас нәрсә, ул усаллык түгел. Мин һәр нәрсәне яхшы эшләргә тиеш кеше дип уйлыйм. Шулай өйрәтелгән мин гаиләдән, әтидән, әнидән. Бу җаваплылык. Җаваплылык. Бөтен 150%-ка бирергә кирәк эшлисең икән инде. Әмма мин бик күп күрәм яшьләр арасында да эленке салынкы өстән генә, менә ул минем җенемне чыгара. Нәрсәгә хозурланып яшисез? Мин әгәр дә эш белән мәшгуль булсам, мин кемгәдер нәрсәдер белән файдам килсә, мин хозур, менә шул мине хозурландыра. Әлбәттә, анда табигать та тегесе монсын тизеп китәргә була, ләкин ниндидер эшем булмаса, миңа менә шул җитми миңа. Шул эшемнән канәгатьлек алып, әле аны башкаларга да ошаса, файдам да булса, менә ул миңа хозурлык бирә. Мин онтам бөтен нәрсәне, мин эштә. Мин бик күп эшләдем инде, һаман да шул дәвам итә. Минемчә, шулай кеше мәшгуль булырга тиеш файдалы эш белән. Шул хозурлык бирә. Театр дөньясы ул тылсымлы бер дөнья. Ул үзгәртә дә кешене, ул инде апамның да театр турындагы шигыре бар. Бик матур әйтелгән. Театр ул иман да, ул мәктәп тә, анда үзеңне күрәсең, анда ынтыласың. Һәм хәтта бер шундый бар иде, бер шәһәрдә семинарда булганда, театрда булган вакыт, ул сиңа өстән бирелгән вакытка керми дип үзенә күрә шундый бер реклама. Театрның булуы бик әйбәт. Мин беләм шундый бер кешендә. Мин инде үземә тормыштан туеп, нишләргә белмәгән вакытта мин көн сайын театрга йөреп, театр мине коткарды дигән. Фразат Исәнбәткә шушы сорауны кайчандыр биргән идем. Кайчан илтә инде безне театр, сәнгате нурга, яктылыкка дигәч, ул 2 сәгать эчендә генә син әлбәттә үзгәртеп бетерә алмый, ләкин шушы 2 сәгать эчендә син бары тик яхшы уйлар белән, театрдагы, сәхнәдәге уйлар белән яшисең. Һәм Зөләйханы укыганнан соң дигән иде, мин бер танышымны очраттым, Гаяз Исхак әсәре. Мәчеткә ашыга. Синең спектакльне карагач, Зөләйханы карагач, бөтенләй үзгәрде дөнья, менә мин мәчеткә хәзер укырга йөрим дип. Менә шундый хикмәтле дөнья ул театр. Иманлы булыр өчен Иманлы булырга кирәк. Луара апа, әйтегез әле, сәнгатькә мәхәббәтне ничек уятып була?
Ясында ни, ышкарында шул диләр. Кичкенәдән балага әти, әни, гаилә өйрәтә башларга тиеш сәнгатьнең һәр төреннән аз гына японнар шикелле. Анда менә ул яктан бик алар өстен, алар афарин. Безгә дә сәнгатькә өйрәтергә кирәк. Шулай да Этаплар- әти-әнидән соң әле бит мәктәп тә бар. Класслар белән театрларга йөрү, спектакльләргә Кирәк, бару, алар булар кирәк. һичшиксез Беләсеңме, кирәк. аларның кайберсе ярата, кайберсе яратмый, әмма алар белмәгән нәрсәне яратып та булмый. Шуңа күрә алар аны күрсеннәр, белсеннәр һәм әлбәттә сәнгатьнең әйбәтен, югары дәрәҗәлесен, каядыр менә шулай сайлабракмы, аңлатыпмы, аңлату эшләре бик кирәк һәм әлбәттә һәрбер сәнгатьнең жанры белән күргәзмәсендә күрсен ул. Аннан соң нәзерәк аңлату да кирәктер. Шул ук японнар алар бит менә син әниеңне нинди төс белән күрәсең, яки менә син бу песине төсләр белән сүрәтлә. Каядыр менә иҗади процессны уята башларга кирәк бала чактан. Һәм аннан соң бит инде ул күренә һәркемнең нәрсәгә сәләтле икәнлеге. Шул юнәлештә ата-ана эшләргә тиеш баласына шушы юнәлеш. Менә бер көнне бер танылган хирург әйтте, сөйләде татар. Мин кичкенәдән белдем үземнең хирург буласымны. Аңа инде син пианист бул дип әйтеп булмый бит, менә каядыр баланың сәләтен, табигатьтән килгән сәләтен үстерә белергә тиеш ата-ана. Рәхмәт сезгә, Лаура апа. Бик кызыклы әңгәмә булды. Алла рәхмәт яусын килгәнегез өчен. Чакырганыгыз өчен Иҗат рәхмәт. турында да сөйләштек, гаилә турында да, гаилә тормыш кыйммәтләре турында да. Мин үземә, шәхсән үземә бик кирәкле мәгълүмат алдым. Тамашачыларыбызга да бик кызыклы булгандыр дип ышанам. Безгә сездән үрнәк алырга, хатын-кыз буларак, үзегезнең эшегезнең остасы буларак, тел белгече буларак, нәфис сүз остасы буларак без сездән өйрәнәбез. Рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Алга таба да бергәләшеп эшләргә насыйп итсен әле Ходай. Амин. Рәхмәт Җавсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге чыгарылыш та ахырына якынлашты. Исән сау булыгыз, саклагыз бер-берегезне. Сау булыгыз.